Нуриевларның шатлыгы ишләренә сыймый. Үз фатирларының ишеген ачып керүне 10 ел көтә алар. Ике малай үстерәләр. Гаилә башлыгы бүген дә эштә, фатирны карарга Зөһрә улы белән килгән. Яңа программаны президент Рөстәм Миңнеханов моннан 1 ай элек имзалаган иде. 2 атна эчендә Татарстанда 500 гариза кабул ителә. Нуриевлар документларны иң беренче булып тапшыра. Беренчел кертем бәядән 5%-ны тәшкил иткән. Бүген инде үз фатирларын карап йөриләр. До сих пор не верю. Һаман ышанып бетә алмыйм. Мин шундый шат. Хәзер үз фатирыбыз өчен түлибез. Түбән Каманың яңа микрорайоннарында соңгы елларда дистәләгән йорт, тулы проспектлар үсеп чыкты. Инфраструктурага да зур игътибар бирелә. Мәктәп, балалар бакчасы, спорт мәйданчыклары барысы да янәшәдә. Порядка 50 обращений на сегодняшний день уже есть. Шәһәрдә 50-дән артык гаилә кызыксыну белдерде. 15 инде документлар җыя, тиз арада алар чиратка куелачак. Яңа программа таләпләре буенча хәзер гаиләнең бюджет өлкәсендә эшләүе мәҗбүри түгел. Тик берсенең яше 35-тән артмаган булырга тиеш. Һәм алар яши торган торак мәйданының бер кешегә 18 квадрат метрдан артык булмавы шарт. Сайтыбызда личный страницасы булдырылган гаиләнең, шул личный страницасына кереп, үзләренә ошаган, үзләренең возможностьларына туры килгән фатирны сайлап ала алалар үз районнарында. Бүгенгә Татарстанда 800 яшь гаилә әлеге программага гариза биргән. Шуларның 10-сы тиздән Нуриевлар кебек үк фатирлы булачак. Түбән Камадан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы.